Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесен карыйсыз. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студиядә мин Римма Авзалова. Мөслим телевидениесе сезне Яңа ел белән котлый. Яңа ел бәрәкәт алып килсен, сәламәтлектән аермасын. Хәерле, имин еллар килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз бүгенге чыгарылышта. Бердәмлек таулар күчерә, райондашларыбыз хәрби госпитальләр өчен коляскалар ремонтлый. Ел атлары килә пошкырып. Мөслимдә традицион җиз кыңгырау моңнары фестивале үтте. Балалар һөнәр үзләштерә, Мөслим лицее укучылары белемнәрен практикада сыный. Ә хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак, иң элек сөенечебез белән бүлешәбез. Инновацияләр Август Агро белән журналистлар бәйгесенең нәтиҗәләре билгеле булды, анда Авыл утлары газетасы өченче урынга лаек булды. Җиңүчеләрне Август Агро компаниясе генераль директоры Айдар Галәүтдинов һәм Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Марсель Мәхмүтов тәбрикләде. Мөслим-информ әлеге бәйгедә дүртенче тапкыр бүләкләнде. Тагын бер сөенечебез бар, Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов журналистларга яңа Лада Веста автомобильләрен тапшырды. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалларына 49 автомобиль бирелде. Рөстәм Миңнеханов мәгълүмат чараларында эшләүчеләрнең халык мәнфәгатьләрен яклавын, чын тормышны күрсәтүен, татарстанлылар өчен төп мәгълүмат чыганагы булып торуын билгеләп үтте. Махсус хәрби операция башланганнан бирле шау-шу куптармыйча, яудагы егетләргә ни кирәген белешеп, тып-тын гына ярдәм итүче кешеләр күп. Яудагыларга гына түгел, госпитальләрдә яралардан сызланып ятучы егетләргә дә ярдәм кирәк. Арада аяк-кулсыз калганнары да аз түгел. Районда актив эшләп килүче хәрби берләшмәләр ветераннары махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә ярдәм итүне үзләренең изге бурычы дип саный. Шул хакта Гөлназ Җәлилова репортажында. Мөслимдә яшәүче Ринат Җәлилов һәм Алмаз Солтанов яраланган хәрбиләр өчен коляскалар ремонтлый. Тормышта туган гади бер очрак, тотылган, гамәлгә яраксыз хәлгә килгән инвалид коляскаларын төзәтеп, аны госпитальләрдә дәваланучы хәрбиләргә, махсус хәрби операциягә җибәрү өчен менә дигән мөмкинлек бирә. Бер металл базасыннан бер җиде-сигез ватык коляска табып, шуларның бер-икесен булса да ремонтлап госпитальгә җибәреп булмасын дип тотынган идек. Без инде Без үзебез генә җиңеп чыга алмас идек, безнең семья членнарыбызның яклы булганга шушылай бара эш. Без сәгать тугызларга хәтлек утырабыз Ринат белән. Менә шунда мастерскойда ярдәм итүчеләр менә шул коляскалар белән ярдәм итәләр. Материально, морально безнең семья членнары безгә ярдәм итә. Җәй айларында сүтү-җыю эшләре Ринат Җәлиловның ишегалдында караңгы төшкәнчегә кадәр ачык һавада башкарылса, бүген алар төп эшләреннән бушаган вакытларын Алмаз Солтановның җылытыла торган остаханәсендә үткәрәләр. Кыш буена җитәрлек эш фронты булдырылган монда. Шунысы куанычлы, буш вакытларын файдалы эшкә сарыф итүче волонтерларга ярдәм итүчеләр күп. Безгә алып килделәр ГСВГ группасыннан тоже носкилар, балалар алып килделәр. Аларны алып барабыз. Менә тагын безгә Төгелде авылының хатын-кызлары, ике семья, Гильфановлар, Шамсетдиновлар Чәкчәк пешереп бирделәр 21 шушындый савытта, контейнерда. Менә вареньелар Алмаз абый әзерләп куйды. Игелекле райондашларыбыз җыйган 45 коляска, креслолар, култык таяклары, носилкалар Мөслим, Яр Чаллы, Сарман, Актаныш районнары волонтерлары аша махсус хәрби операция зонасына җибәрелде. Ижевск, Казан хәрби госпиталенә үзләре илттеләр. Тагын 15 коляска җибәрүгә әзерләнә. Бу коляскаларда озак утырырга язмасын, әмма кирәк булганнарга файдасы тисен. Егетләрнең исән-сау туган якларына, гаиләләренә җиңү белән кайтуларын телибез, диләр алар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә традицион Җиз кыңгырау моңнары фестивале үтте. Ул Татарстанда кыш проекты кысаларында дүртенче мәртәбә оештырылды. Чараның иң кульминацион мизгеле, атлар парады. Әлеге чараны тамаша кылыр өчен чит район-шәһәрләрдән дә киләләр. Быел Җиз кыңгырау моңнары фестивале Каз өмәсе белән бер көнгә туры китереп үткәрелде. Район башлыгы Альберт Хуҗин мөслимнәрне һәм район кунакларын сәламләп, фестивальнең халкыбызга хас гореф-гадәтләрен торгызу һәм саклауга этәргеч булуын билгеләп үтте һәм якынлашып килүче Яңа ел белән котлады. 2026 елга бер генә теләк, сугышлар бетсен, Победа будет за нами! Шулай бит инде, егетләребез исән-сау туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Якынаеп килүче Яңа еллар белән барыгызга да иң изге теләкләр! Рәхмәт! Мөслимдә дүртенче тапкыр оештырылучы Җиз кыңгырау моңнары фестивале быел да бик күп тамашачыны үзенә җыйды. Җигүле атлар парадын кем генә сокланмый күзәтте икән? Җайдаклар, тройкага җигелгән атлар, кошевой чананы иярләгән юртакларны күрергә дип ерак шәһәрләрдән үк кайтканнар иде. Бу бәйрәмне бик көтеп алабыз, зур әзерлек белән. Бүген бәйрәм программасында инде безнең менә Элек-электән ата-бабаларыбыздан килгән традицияләрне саклау максатыннан уздырабыз. Һәм инде шушы яшьләребезгә, яшь буынга моны җиткерү. Монда килеп, кәефләребезне күтәреп, гаиләләр белән матур итеп ял итәргә булсын һәм шушы э, фестивальдә актив катнашырга чакырып калам. Без Балан авыл җирлегеннән бүген матур бәйрәм, Җиз кыңгырау моңнары бәйрәменә килдек. Бөтен халык күңел ача, шатлана. Бөтен җирдә бәйрәм рухы. Без инде хөрмәтле кунакларны кайнар чәй белән, коймак белән сыйларга килдек. Бәйрәм белән сезне! Чараның икенче өлешендә тамашачыларга җигүле атлар парады тәкъдим ителде. Мәйданда күрсәтелгән конкур һәм джигитовка күренешләре дә тамашачылар күңеленә хуш килде. Ярминкә-фестивальнең төп атрибуты атлар булды. Шушындый матур бәйрәмнәр күп булсын, халык бик шатланып йөреп тора. Барыбызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән бәхет, шатлык, сөенечләр, аяз күк йөзләре, тыныч илләр телим. Ярминкәләр шундый матур, халык күп килгән. Нәрсә аласылары килә, шул бар. Әле менә авыл культура йортлары алып килгән яңа гына пешә башлаган кайнар коймаклар белән сыйланалар. Әле урап чыктым, анда казлар да бар, колбасалар да бар. Киемнәр дә бар. Бөтен кеше шат, буран түгел, шундый матур көн. Авыл җирлекләре кунакларны сыйлы табыннар белән каршы алды. Кайнар коймак, төрле чәй тәм-томнары белән сыгылып торган өстәлләрдә җылы бу чыгарып самавыр кайнады. Бу фестивальгә барыбыз да бик яхшы итеп әзерләндек. Менә Мөслимнең предприятие учреждениеләре килеп чәй өстәлләре әзерләгән, авыл җирлекләре һәрвакыттагыча коймаклар әзерләп, җигүле атлар, тройкалар әзерләп, Бу мероприятиегә бик каты итеп әзерләндек. Бәйрәмне инде без бик яратабыз, елда көтеп алабыз, әзерләнәбез. Быел Алла бирса инде егет озату йоласын күрсәтәбез. Бик әзерләнәбез, яшьләребез катнаша, шуның белән сөендерә инде җирлегебезнең яшьләре булуы белән. Нык күңелле бәйрәмгә килдем, Аллага шөкер. Атлар күрергә бигрәк тә, үзебезнең татар атларын күрергә. Бер ел да калганыбыз юк, Аллага шөкер. Быел еще катнашам әле шушы бәйрәмдә. Башка елны катнашмый идем. Быел катнашам. Атлар катнашында бәйрәмнең күңелгә якын булуы бәхәссез. Аты барның, дәрте бар дип юкка гына әйтмәгәннәр. Утта әзерләнгән ботка, коймак һәм кайнар үлән чәйләре, үзешчәннәребезнең концерт номерлары, җыр-биюләр, уеннар, бәйге-ярышлар мөслимләргә көч һәм дәрт өстәде. Көне җилле булса да, берәү дә ару-туңуга зарланмады. Балалар сәнгать мәктәбе укучылары һәм укытучылары көче белән әзерләнгән мастер-класслар һәркемгә кызыклы булды. Күпләр каз каурые белән ак кәгазь битенә үз исемен дә язып карады. Мендәр тутыру, каз канаты ясау осталыгында да сәләтлеләр ачыкланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Хезмәт базарында эшче һөнәрләргә ихтыяҗ һәрвакыт зур булды. Бу юнәлештә эш мәктәп скәмиясеннән үк башланса гына нәтиҗә булачак. Шуны аңлап, укучылар белән күптөрле чаралар үткәрелә, системалы эш алып барыла. Бу эш районыбыз мәктәпләре һәм политехник техникум белән берлектә дә оештырыла. Теманы коллегларыбыз дәвам итә. 2023 нче елдан башлап республикабызда 2030 нчы елга кадәр профиль алды һәм профильле укыту системасын үстерү, хезмәт базарында ихтыяҗ зур булган профессияләргә һөнәри юнәлеш бирү буенча Уңыш концепциясе тормышка ашырыла. Әлеге концепция кысаларында Һөнәргә беренче адымнар муниципаль проекты үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Беренче адым дип атаган муниципаль проект белән эшчәнлекне башлап җибәрдек. Менә өч көн дәвамында техникум базасында лицей укучыларының сигезенче сыйныф укучылары укыйлар да һәм шул ук вакытта профессияләр белән таныша. Бу проект уңышлы булыр дип уйлыйбыз һәм киләчәктә дәвамлы булыр дип ышанабыз. Хәзер дөнья шарында, Россиядә, безнең илебездә эшче кешеләрнең кирәк булуын, эшче куллар күп кирәк булуын, бөтен җирдә кадрларга голод. Шуңа күрә шушындый проектны эшләргә булдык. Сигезенче класс укучылары безнең техникумга килеп, шушы техникум стеналары эчендә башта үзләренең дәресләрен укыйлар. Үзләренең дәресләрен укыганнан соң, үзләренең труд дәресләрен безнең мастерскойларда үткәрәбез. Өч көн дәвамында Мөслим лицееның сигезенче сыйныф укучылары Мөслим политехник техникумында төп дәресләре белән беррәттән гамәли күнекмәләр алдылар, үзләрен эретеп ябыштыручы, пешекче-кондитер, шофер, слесарь буларак сынап карадылар. Если в прошлом году мы просто показывали, и дети смотрели, кто-то пробовал, один-два человека, то в этом году уже они будут пробовать непосредственно все, и девочки, и мальчики пробуют, как это будет в процессе работы у них выглядит. В дальнейшем будет видно, они способны к этой профессии или не способны. Как говорится, силой мы никого не приглашаем, там, не заставляем, но есть дети способные, которые ну, практически выходят после окончания обучения уже профессионалами. Ну, пришел сегодня в эту кухню. Мне нравится пока что тут все как происходит. Ну, думаю, мне в будущем это пригодится. Там, когда буду жить один, готовить себе еду и так далее. Я впервые познакомилась с слесарным делом, мне было интересно, было полезно получить такой опыт. Эшче һөнәрләренең дәрәҗәсен күтәрү, яшьләрдә аларга карата кызыксыну уяту, яңа технологияләрне үзләштерү, предприятиеләр өчен таләп ителгән һөнәрләрне үстерү менә шундый гамәли дәресләр ярдәмендә нәтиҗәлерәк булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа ел алды атнасында район бәйрәм рухы белән яшәде. Үзәк чыршы ачу тантанасы Яңа ел бәйрәмнәренә старт бирде. 24 декабрьдә ул тантаналы төстә утларын кабызды. Шунысын да әйтергә кирәк, үзәк чыршы быел Мәдәният йорты каршында урын алды. Җем-җем итеп балкысын, нурга төреп Җир шары! Үзәк чыршыда утлар кабынуын һәркем көтеп алды. Мөслим сәнгать мәктәбе әзерләгән бәйрәм тамашасындагы геройларга кушылып, балалар да, өлкәннәр дә күңел ачты. Чыршы ачылу тантанасын без көтеп алабыз елдагыча. Менә бүген дә суык булуга карамастан, балалар да җыелган. Имин, тыныч еллар килсен, бар, барыгызга да бәхет, шатлык, сәламәтлек теләп калабыз. Мин сигезенче классның гимназия укучысы. Бу чара нык матур, олыларга да, бәләкәйләргә бик кызыклы. Сату да, бәйрәмнәр дә күңелле бара. Яңа елга уңыш булсын, күп акча булсын. Балачакның иң матур бәйрәмнәренең берсе, мөгаен, Яңа елдыр. Биредә әле тәпи китәргә өлгермәгән бәбиләр дә, сабыйларын җитәкләп торган әниләр дә, оныклары белән бәйрәм тамашасын карарга килгән әбиләр дә бар иде. Бүген без чыршы ачу тантанасына килдек. Көн салкын булуга карамастан, бөтен бала да шундый теләп килгән, шундый ямьле, матур бәйрәм оештырганнар. Киләчәк 2026 елыбыз безнең бары тик уңышлар гына алып килсен һәм инде имин, тыныч еллар килсен. Бәйрәмгә килүчеләр Кыш бабай һәм Кар кызы катнашында Яңа ел әкияте карады. Бәйрәм чарасын 2026 елның символы булган ат, күпләргә таныш булган әкият персонажлары да бизәде. Чыршы утларын кабызган мизгелдә һәркем күңелендә Яңа елга якты өметләр генә кабынгандыр. Балалар Кыш бабайга ятлап килгән шигырьләрен дә сөйләде, җырлар да җырлады. Үзәк чыршы мәйданы балаларның шат авазына күмелеп, балкып һәм гөрләп торды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа елны балалар көтеп ала. Балалар өчен бәйрәм район мәдәният йортында узды. Анда 500 дән артык бала чакырылган иде. Бәйрәмгә килүчеләрне район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләде. Түбән Табын интернат-мәктәбендә дә чыршы бәйрәме үтте. Биредә белем һәм тәрбия алучы 64 бала өчен бәйрәм чын мәгънәсендә истә калырлык булды. Ул бүләкләргә, сюрпризларга бай булды. Чарада район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Бу көнне егетләр һәм кызлар өчен кызыклы Яңа ел тамашасы куелды. Бәйрәмгә Кыш бабай һәм Кар кызы белән бергә төрле әкият геройлары да килде. Балалар үзләре дә концерт номерлары тәкъдим итте, конкурсларда катнашты. Безнең инде бүген мәктәптә Яңа ел, балаларның Яңа ел бәйрәме. Аларга инде уңышлар, сәламәтлек, Матур иттереп укырга язсын, ял итәргә язсын. Менә алда безнең каникуллар җитә. Бәйрәмнән соң балаларга баллы күчтәнәчләр тапшырылды. Интернат-мәктәп директоры Гөлназ Сәйфуллина Әлмәт шәһәре хәйриячеләренә нәтиҗәле хезмәттәшлек өчен рәхмәтләрен җиткерде. Мәктәп тормышында актив укучы Наил Исламовка Татнефть җәмгыяте рәисе Андрей Геннадьевич смарт-сәгать һәм колакчыннар тапшырды. Шушы Яңа ел белән Кыш бабай могҗизаны алып килә дип, алар өмет итеп көтеп торалар. Һәрберсе үзләренчә әзерләнәләр. Менә безнең Түбән Табын интернат мәктәбендә дә балалар бик тырышып әзерләнделәр, дулкынландылар, бик көттеләр Яңа елны. Бүгенге көндә минем шушы мәктәптә ике кызым укый, Аллага шөкер, һәм аларга, бөтен укытучыларга, бөтен руководстволарга минем Рәхмәтләремне әйтәсем килә. Киләчәктә инде зур уңышлар укытучыларга, безнең балаларны яратып, бөтен белгән белемнәрен биреп укыталар, Аллага шөкер. Сезне чын күңелдән Яңа еллар белән тәбрик итәбез. Бу көнне һәр бала интернат-мәктәп, Мәллә-нефть, Татнефть җәмгыятьләреннән, Татнефть АЗС үзәге коллективы, Татнефтьнең АТП профкомы рәисе Андрей Геннадьевичтан, иганәче Рамил Әхтәмовтан Яңа ел пакетлары алды. Әлмәт политехника техникумы укучылары балалар өчен төрле мастер-класслар оештырды. Аларда укучылар гипстан ясалган төрле фигураларны буяды, имбирлы печеньеларны үз фантазияләрен эшкә җигеп бизәде, кул эшләнмәләре ясады. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә гадәти булмаган кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр байтак. Бер ел дәвамында күнекмәләрен камилләштергән Ләйсән Яхина мамыктан курчак формасындагы чыршы уенчыклары ясый. Ләйсәннең эш урыны, Мөслим лицее чыршысы быел әлеге уенчыклар белән бизәлгән. Ләйсән Яхинаның үзенчәлекле шөгыле турында алдагы сюжетта. Уч төбе кадәр генә курчаклар үзләренең самимилеге, гадилеге, хәтта авылча булуы белән кызыклы. Алар арасында алтмышынчы-җитмешенче еллар авыл балалары образы өстенлек итә. Аларның һәрберсе ни беләндер мәшгуль, берсе кулында кызыл түш ашата, икенчесе чаңгыга баскан, хәрби киемле кызлар, малайлар, ипи-тоз белән кунак каршыларга әзерләнгән, чиләкләр тотып су алырга килгән милли киемле балалар да бар араларында. Барысы да кышкы киемнән. Уенчыкларны инде бер ел дәвамында ясыйм, үземнең осталыгымны һаман инде осталык ясаган саен килә икән, кул ияләшә курчакны ясауга. Хәзер инде бер сәгать эчендә бер курчакны да ясап куярга мөмкин. Глинадан ясыйм, аннан соң аларны буйыйм, аннан соң корпусын ясыйм һәм инде әкренләп шулай итеп курчак Туа. Миңа гел яңа бала туганга ошый инде бу. Курчакларны ясар өчен Ләйсән башта металл чыбыктан каркас ясый, аны юка гына итеп мамык белән урап, һәр катламны клейстер белән ябыштыра. Уенчыкның йөзен махсус кибетләрдән алынган балчыклы калыпларга салып эшли. Әвәләп, аларны үзенә кирәкле формага китереп бетерә. Кипкәч, акрил буяулар белән буйый. Менә бала йөзле була икән, аннан үзеннән-үзе кечкенә бала чыга. Әгәр дә инде олырак кеше кыяфәтенә килә башлый икән, инде башка төрле образ барлыкка килә. Ләкин менә бу курчакларны, алар берничә миндә, хәрби киемнән алар, болар инде Җиңүнең 80 еллыгына дип махсус, мосын алдан уйлаган идем инде. Кулны күтәреп калдырасың да, нәрсә дә булса кулга тоттырасы килә. Менә, мәсәлән, монда кул җыелган бер-берсенә. Кул күтәрелеп калды да, тукта, мин әйтәм, моңа нәрсә дә булса тоттырырга кирәк, әйдә чаңгы тоттырып куйыйм әле, дип, моннан чаңгычы малай килеп чыкты. Ләйсән Мөслим лицеенда укытучы булып эшли. Укучылар да күрсен дип, Яңа ел бәйрәме алдыннан әлеге курчаклар белән мәктәп чыршысын бизәгән. Шул көннән мондый уенчыклар белән кызыксынучылар арткан, балалар да, өлкәннәр дә осталык дәресләре үткәрүне сорап килә башлаганнар. Шушындый битләрне мин беренче тапкыр ясарга уйладым. Бу бик авыр эш. Шушындый уенчыкларны без үзебезгә өйгә элергә диеп ясыйбыз. Безнең мәктәпкә кергәч, безнең елка шушындый матур уенчыклар белән бизәлгән. Әлеге уенчыгымны мин Кар бабай ясарга уйладым. Шундый нык матур, мин мондый уенчыкларны беренче тапкыр күрәм һәм минем үземнең дә Шушындый уенчык ясап карыйсым килде. Мин беренче тапкыр мондый уенчыкларны ясыйм, чөнки, ну, мин күргәч аны мәктәптә елкада, минем тоже ясасы килә иде, но мин белмим ничек аны ясарга һәм монда килдем ясарга. Бу курчаклар бик җиңел, чыршы ботагына элеп куярга уңайлы. Кулдан төшеп китсә, берәр җире кителеп төшәр, ватылыр дип куркасы юк. Пычранса, су белән юып алырга була. Экологик яктан да чиста материал белән эшләнгәч, кечкенә балаларга уйнарга бирергә дә куркыныч түгел. Мамык уенчыклар бүгенге көндә бик популяр, чөнки алар күпләргә совет чорындагы балачагын хәтерләтә. Ә курчакларны ясау инде элек-электән үземнең яраткан һөнәрем, мин аларны чүпрәктән дә ясый идем элек. Үзем дә бүләккә ясап, дусларыма, иптәшләремә, коллегаларыма бүләк итәм. Ләйсән һәрвакыт эзләнүдә, көннән-көн күнекмәләрен камилләштерә, яңа образлар эзли, мастер-класслар карый. Үз өстендә даими эшләүче Ләйсән әле киләчәктә безне уникаль кул эшләре белән сөендерер дип ышанабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам, алга таба сез Иманыбызга кайтыйк тапшыруын карый аласыз. Барыгызны да тагын бер тапкыр бәйрәм белән котлыйм. Яңа ел бары шатлык-куанычлар алып килсен, уңышлы ел булсын.